Олы Нырты мәдәният йортыннан. Кабак бәйрәменә. Кабак бәйрәменә киләбез. Менә 20 ел юбилей елы бит инде, бик зурлап әзерләнеп килдек. Бу минем фольклор коллективы, менә монда кызлар. Үзебез такмаклар яздык. Менә Наилә апа кабак турында такмаклар язды. Сабаларда уза елъянда кабак бәйрәме. Татлы татлы ризыкларның авызда кала тәме. Татлы татлы ризыкларның авызда кала тәме. Фольклор ансамблебез бар. Мәдәният йорты каршында эшләп килә. Бик зурлап әзерләнәбез, бик көтәбез бу бәйрәмне, бик яратабыз, горурланабыз үзебезнең Сабабыз белән. Кабаклар да алып киләсез. Кабаклар алып килдек, бик матур выставка әзерләдек. Сап, үзебезнең Нырты брендын эшләдек быел кабаклардан. Менә сезгә күрсәтеп китербез. Кабак суына үзебезнең бренд кабак пюреләре ясадык балаларга. Һәрбер әйберне менә Нырты бренды белән эшләдек. Ә кабакларны үзегез үстерәсез? Менә бөтен шушы кызларыбыз, авылдашлар, бөтен авылны менә шулай фотозона әзерләдек. Нырты ягы тарихи төбәк. Менә монысы безнең выставкабыз. Без инде үзебезнең Нырты брендын булдырдык. Быел менә кабак бәйрәменә 20 еллыкка Нырты суы дип кабак суы ясадык. Менә монысы балалар питаниесе шулай ук натуральный. Ничек ясыйсыз? Серләре нидә? Серләре, серләре монда кабак, апельсин һәм үзебезнең чишмә суы, Нырты суыбыз, Актым чишмәсе суы. Һәм менә аннары соң шушылай итеп кабактан бик матур чәйләр. Менә бу чәйләр бөтенесе кабак составында. Менә боларның кабак бар бөтенесендә. Менә шулай итеп Нырты бренды белән чәйләр ясыйбыз. Халыкка да тәкъдим итәбез, сатабыз бу чәйләрне. Үзебез дә кулланабыз. Так, менә монысы безнең фирменный казыбыз. Менә һәм инде шушы юбилейга, менә тоталь матурым. Менә шушы кабак 20 э, еллык уңаеннан без тагын да кабак үстерүчеләр артсын дип, менә шушындый э, буклет ясадык. Һәм менә монда кабактан киңәшләрне яздык, үзебезнең такмакларны һәм әлбәттә кабак орлыгы тыктык менә шулай итеп. Киләсе елга да Алла бирсә кабак үстерүчеләр артыр дип көтеп калабыз Саба районында. Шулай.